إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шексез ниғмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаһа хаққа туқа." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Хакыйкый тақвалык белән. Вала тамутунна илля ва антум муслимун, һәм мусламан булмаган хәлдә, үзегезнең мусламанлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә үлүдән сакланыгыз диде. Аллаһ субханаху ва тәгалә сөйкле пәйгамбәребезне шушы җир өстенә җибәрде һәм ул үз эшенә иң күркәм, иң хәерле сыйфатларны җыйды. Һәм ул кешеләрне хакыйкать юлына иң күркәм, иң хәерле рәвештә чакырды. Һәм Аллаһ Тәгалә Әл-Имран сүрәсенең 159 аятында әйтә: "Фабима рахматин миналлаһи линта лахум." Аллаһның рәхмәте белән син кешеләргә карата йомшак булдың ди. Кешеләрнең йөрәкләрен катылык белән алып булмый. Кешеләрне әшәкелек белән буйсындырып булмый. Кешеләрне йомшаклык белән буйсындырып була. Шуңа күрә син аларга йомшак булдың ди. "Валау кунта фавван гализал калби", әгәр дә син йомшак түгел, каты бәгырле булсаң, каты күңелле булсаң, нәрсә? "Лан фадду мин хаулик", ул кешеләр ди синең артыңнан бару түгел, синең тирәңнән качып бетәрләр иде ди. Берсе дә калмас иде ди. Әгәр дә син кешеләр белән әдәпсез булсаң, каты булсаң, дорфа булсаң, явыз булсаң, беркем булмас якырында ди. Бөтенесе качып бетәр иде ди. "Фаъфу анхум", шуңа күрә гафу ит аларны ди. Араларында төрле кешеләр бар. Төрле хаталар кылалар. Сиңа карата явызлык кылалар. Дингә фаъфу анхум. Ялгышкан кешеләрне кичер ди. "Вастагфир лахум", Аллаһдан сора ди, Аллаһ аларны гафу итсен ди. "Вашавирхум фил амр", һәм алар белән киңәшләшеп яшә ди. Сөйләшеп, аралашып. Сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям һәр вакыт үзенең сахабалары белән киңәшләшеп эшләйде. Бик күп киңәшләрне аңа Абу Бәкр бирә иде, Гомар ибн Хаттаб бирә иде. Кай вакыт ул кешеләрне, халыкны җыеп, "Нишлибез? Менә хәзер нәрсә эшләргә?" дип шулай итеп алар белән киңәшләшә иде. "Фаиза азамта фатаваккал ала Аллаһ". Инде кешеләр белән киңәшләшеп, күңелең бер фикергә килгәннән соң, нык булганнан соң, Аллаһка тапшыр дип әйтә. Аллаһка тапшыр.
Инналлаха юхиббу ал-мутаваккилин. Аллах тәвәккәл булган, Аллаһыга тәвәккәл таянган бәндәләрен ярата диде. Раббыбыз Аллаһ шушы барча хәерле сыйфатларны җыйды сөекле пәйгамбәребезгә. Аның калбе, аның әхлагы гына түгел, карагыз, Аллаһның хикмәте бу. Сөекле пәйгамбәребезнең иче генә түгел, аның тышы да, аның кыяфәте дә иң матур иде. Иң күркәм иде. Чөнки кешеләрне өндәгәндә кешенең табигаты шундый, ул матурлыкка омтыла. Һәм шуңа күрә сөекле пәйгамбәребезнең йөзе, төс кыяфәте матур булу сәбәпле дә бик күп кешеләр аңа иярделәр. Барра ибн Азиб радиллаһу анһу тәфсили, Аллаһның илчесе ди, кешеләрнең иң күркәм йөзлесе булды һәм иң күркәм хылыклысы булды ди. Ягъни җир өстендә пәйгамбәребез кебек матур башка кеше юк иде. Андый матур кеше юк иде ди. Иң матур, аның йөзе кебек бүтән матур йөз юк иде ди. Һәм йөзе генә түгел, аның хылкы да иң матур булды ди. Ә буйы ди, его рост, ул артык озын да булмады ди. Кыска да түгел иде ди. Ягъни урта буйлы булган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, бу имам Бухарида килә. Сөекле пәйгамбәребезнең йөзе ул айрым ихтибарга лайык. Бер сахаба аның йөзе кылыч кебек булдымы дигәч, юк, аның йөзе ай кебек, тулы ай кебек булды ди. Һәм менә шушы ай балкып торган, ай кебек балкып торган аның нурлы йөзе күпме кешеләрнең күңелләренә үтеп кирде, әле аның сүзләре чыккан шул. Әле ул пәйгамбәребезнең сүзен дә, кәламен дә ишетмәде. Инде аның ерактан йөзен күргәч, бу йөз алдый алмый. Это лицо не может лгать дип күпме кеше дингә килде. Әле сүзен дә ишетмичә. Шуңа күрә кайбер дошманнар аны сихерче диделәр. Якын килә күрмәгез. Аның сихере сезне яулап ала да, башыгыз китә, сез дә генә аңа ярәсез. Башкалар кебек дип, хәтта куркытып йөрделәр. Чөнки аның йөзен күреп, кешеләр дингә килә иделәр. Һәм җир өстендә исән калган соңгы сахаба Әбу Туфайл. Ул әйтә: "Мин ди үз күзем белән аны күрдем" ди. Уйлап карагыз. Бер төркем табигыйннар утыралар. Алар күрделәр сахабаларны, ләкин берсе дә үз күзе белән пәйгамбәребезне күрмәде. Әмма алар каршында утыра хәзер кем? Үз күзе белән пәйгамбәрне күргән сахаба. Һәм алар аның янына җыелдылар, көтәләр, нәрсә әйтер бу? Әбу әле җир өстендә калган соңгы сахаба. Битте, ул үлгәч беркем дә калмый. Шуннан соң Әбу Туфайл әйтә: "Мин ди үз күзем белән күрдем аны" ди. Үз күзем белән күрдем мин аны ди. Шуннан соң табигыйннар әйтәләр: "Ул нинди иде? Какой он был ди? Каким он был ди? Сөйләле безгә ди. Ниндирәк иде ул ди? Күргәннәре юк бит." Шуннан соң Әбу Туфайл әйтә: "Кешеләрнең берсе шулай сорагач, ул әйтә: "Аның тәне ди, ак иде" ди. Кемдер уйлый, пәйгамбәребез гарәп булгач, тәне караңгы булгандыр ди. Юк, аның тәне ап-ак иде ди. Ак иде ди, ак тәнле булды ди. Ул ди мәлих булды ди, мәлих. Матур, чибәр, күркәм, ләкин галимнәр әйтәләр, гарәп телендә әл-мәлих дигән сүз йөз турында түгел, күз турында бара ди. Карагыз, гарәп теленең башка сыймаслык байлыгы андагы сүзләр күп. Матур күз дигәнне аңлата ул дип галимнәр әйтәләр. Аның ул матур күзле иде ди. Аның күзләре шундый матур иде ди.
Хатта сахабалар күзі нинди түсті еді, күзінің алмасы біраз қызғылтырақ еді деп, мына шулай тұрып, сахабалар бізге сөйлеп қалдырған. Шоған көр әл-Малих, ол матур күзлі еді дей. Его глаза были красивые, прекрасные. Һәм әл-Муқассат дей. Муқассат деген сөз урта гәүдәлі еді дей. Яғни ол айтмай, ол ұзын еді менде дей, яки мындай, yok ол айта урта гәүдәлі еді дей. Һәм мұны ғалимлар айталар, Пейғамбарыбыз семіз де болмады, ләкин бик арық та түгел еді. Пейғамбарыбыз ұзын да болмады шул қадар, һәм қысқа да түгел еді дей. Аның гәүдәсі урта хәлле еді дей, урта гәүдәлі еді дей. Һәм Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламның мына шушы йөзендәге бір матурлығы, ол шулай ук айрым ихтибарға лайық. Әгәр дә аның йөзенә кіріп кетсәк, йөзендә аның айрым бір матурлығы бар. Ол аның елмаюы. Пейғамбарыбыз бик күп йөрәкләрне әсир итте, матур итеп елмая белеп. Шундый ауыр вакытларда, кешеләрнең күңелләре каткан вакытларда Пейғамбарыбызга килеп, беренче аның елмаюын күреп, йөрәкләре җибеде. Шуңа күрә аның елмаюы турында айрым хадислар килә. Айрым хадислар килә. Хатта сөйкле Пейғамбарыбыз нәрсә диде? Табассумука фи вajhi ахика садақа диде. Кардашыңның йөзен күреп, аңа елмаюын садақадан китер диде. Әгәр дә син кардашыңны күреп елмайсаң, кайфың булса да, кайфың булмаса да, ул бит кардаш хакы по настроению була алмый. Әгәр дә син шунда Аллаһ ризалыгы өчен елмайсаң, син аңа садақа бирдең. Садақа бирдең. Һәм шу кадәр авыр безгә кай вакыт җәмәгать бер-беребезгә шушы садақаны бирү. Күп вакытта безгә чыннан да шушы авыр булмаган, гади булган изгелек җитмей, сыйфат елмаю. Ул безгә җитмей, урамда да җитмей, мәчеттә дә җитмей. Кайбер кардәшләр белән күрешәсең. Ул сиңа атасын үтергәнме син аны? Әйе. Ярамый алай. Без бит кардәшләр. Вообще-то без бергә җимахта яшәргә җыенабыз гомер буе. Әйдәгез елмаерга өйрәник инде бер-беребезгә. Әйе. Шуңа күрә җитми мәчеттә, мәчет өйдә җитми, өйдә. Күп кеше үзенең әнисенә елмая белми. Әтисенә елмая белми. Күп әти, әни баласына елмая белми. Туганына елмая белми, күршесенә елмая белми. Ә Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламның йөзендә менә шушы матурлыкны күп кешесендә калдырган, аның елмая белүе. Һәм чыннан да менә Аллаһ безгә шундый табигать биргән. Без хатирәләр белән яшибез. У нас воспоминания. Кемдер вафат булган бабасын хәтерли, әбисенең йөзен хәтерли, кемдер ирен, хатынын хәтерли, аңа шундый сынау килгән, нишлисең? Менә сахабалар Пәйғамбарыбызның йөзен күз алдына китергәндә, алар аны күргәннәр бит. Ул йөздә обязательно елмаю булган. Алар аның йөзен елмаю белән истә калдырганнар. Шуңа күрә Гомар ибн Хаттаб бу Сахих Муслимда килә. Нәрсә ди? Аллаһы Тәгаләнең илчесе ди. Бүтән кешеләр арасыннан ди иң матур елмаюлы йөз хуҗасы иде ди. Аны мин тәрҗемәдә әйтә алмыйм. Ул гарәп телендә бер генә сүз белән килә. Ул иң матур елмаючы иде ди. Менә мин аны шулай истә калдырдым ди. Омар ибн Хаттаб радиллаһу анһу әйтә. Шулай ук Сухайли әйтә. Аның йөзе ди һәр вакыт нурлы булды ди. Һәм аның йөзендә гел елмаю бар иде. Гел елмая иде ул. Чөнки бу сахабаны күргәч тә елмайды. Монысын күргәч тә елмайды. Бөтенесен күреп елмая иде ди. Һәм Җарир радиллаһу анһу бу Имам Бухарида килә. Нәрсә дигән? Мин исламга, ислам динен кабул иткәч тә Пәйгамбарыбызга килдем ди. Шул көннән алып ди бүгенге көнгә кадәр Пәйгамбар мине кашан гына күрсә дә һәр вакыт елмая иде. Ягъни
Не было ни одного случая в моей жизни, чтобы пророк, увидев меня, не улыбался. Бір тапқырда хатırlamаймын. Міне гүл ол мені көргәш елмаяйды дей. Бұл мен исламға келген күннен башлап дей. Har vaqt yılmaygan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis İmam Buxarida keladi. Ham shu İmam Buxariyni аңлатма yozuvchi Ibn Battal ayta, agar da sahabalar suyukli Peygamberimizning har vaqt yılmayganын ko'rib, ko'nikkan bo'lsalar, demak, kishilarni ochiq yuz bilan yılmayib qarshi olу bu payg'ambarlar axloqi bo'lgandi. Ham kishining boshqa birovga yılmayuudir. Ул аны тәкәбірліктен сақлай. Кім елмаймай? Тәкәбір кіші елмаймай. Ешқына. Мына сен елмайтып қара қой бір, мәселен, жетекшілеріні, алар елмая білелер. Ләкин тәкәбірліклері аларға бермей елмайырға. Ул тәкәбірліктен сақлайды, елмайу. Һәм арада достықны булдырады. Елмайушы кіші білән бигрәк тиз дуслашып, бигрәк тиз аралашып китәсең. Бу Ибн Батталның сүзләре. Хәтта җәмәгать, карагыз, сахабалар Пәйгамбәребезнең елмаюына шул кадәр күнеккәннәр, алар аның елмаю зависимыйга әйләнгәннәр. Әгәр дә бер көнне ниндидер проблема, ниндидер мәшәкать, авырлык, хәсрәт булып, Пәйгамбәребез елмаймаса, сахабаларның эшләре пешкан. Hatta bir vaqt Umar ibn Xattab Peygamberimizni күрә, onun yüzünde keyfi yok. Peygamberimizning yüz sulары kitken. Şundan soң Umar, qaragыз, kimdir ayta аны qatı bәгырле deydi. Алар керек жерде йомшак та булганнар, кылыч тоткач сугыш кырында каты да булганнар. Умар ibn Xattab шуны күргәч әйтә: "Валлаһи ди, хәзер мен берәр эш кылам ди, ләкин Пәйгамбәребезне күлдерәчәкмен ди. Нәрсә эшләсәм эшлим, Пәйгамбәр хәзер елмаячак ди." Менә шулай иттереп, сөйкле Пәйгамбәребезнең алар елмаюын күреп, шуның белән шатланып яшәгәннәр. Хәтта җәмәгать кай вакыт беләбез сирда. Сахабалар арасында ялгышкан кешеләр була. Ялгыш юлга кергән кешеләр була. Алар турында сөйләшкәнебез дә булды. Кай вакыт гынахка кергән кешеләр була. Ләкин шушы гынахка кергән кешеләрне дә чыгарганда гынахтан Пәйгамбәребез еш кына катылык белән түгел, аның каты хутбәләре дә булды. Кемдер уйлый икән, Пәйгамбәребез гел елмайды гына, нәрсә булса да, ләкин юк, кайбер вакытта Пәйгамбәребез минбәрдән сөйләгәндә, менә монда утырган сахабалар әйтәләр иде, хәзер минбәр җимерләшәк ди. Минбәр җимерләшәк дип без куркып утырдык ди. Peygamberimiz урынында тиешле хылыкта булды. Ләкин карагыз, кайбер кешеләр хәтта гынах кылганда да Пeygamberimiz ничек аларны төзәтте? Абу Хурайра радиллаһу анху сөйли, бер вакыт без Peygamberimiz янында утырганда бер ир килде ди. Шундый мискин, хәерче кыяфәтле килә, шундый башы биткән, хәсрәткә төшкән. Шуннан соң килде дә: "Я Расулаллах" ди. Нәрсә булды? Халак булдым ди. Я погиб ди. Все, битте ди. Я погиб ди. Пәйгамбәребез әйтә: "Нәрсә сине халак итте ди? Что тебя погубило ди?" "Я Расулаллах" ди. "Я Расулаллах, ничек әйтергә? Рамазанның көндезендә хатыным белән йокладым ди. Ураза вакытында. Рамазанда көтмәгән кояш байыганны да якынлык кылдым ди. Нәрсә эшлим ди? Битте, халак булдым ди." Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Әгәр бу эшне кылдың икән, бар кыл азат итте. Асхабади рабади, кафарат." Шуннан соң әйтә: "Минем кылларымның бер кашанда булганы юк ди. Хәерче бит инде. Юк ди, минем кылым юк бит ди, мин ди кыл азат итә алмыйм ди." Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Әгәр дә кылың булмаса, бар 60 көн ураза тот ди. Әгәр дә уразаны буздың икән, кафарат, нинди 60 көн тоташ, непрерывный ураза тотырга тиешсең. 55-нче көнне ялгыш ашасаң, яңадан башлана. Булды 60 көн ураза тотты бар ди." Шуннан соң әйтә: "Я Расулаллах, мин булдыра алмыйм ди. Күчем юк ди, хәлем юк. Тегесен булдырган, монсын булдыра алмыйм."
нәрсе юк ди, булдыра алмыйм ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, ярар алайса бар ди, 60 кешене ашат ди. 60 көн тота алмыйсың, кулың юк, бар инде 60 кешене ашат ди. Шуннан соң, я Расулалла, минем ул кадәр ризыгым юк ди. Инде балаларга да кайтырга юк әле ризыгым ди. Мин ашата алмыйм 60 кешене ди. Шуннан соң нәрсә эшләргә инде хәзер? Моны бит гынахтан чыгарырга кирәк. Бысын булдыра алмый, бысын эш чыгу юлы бар, берсен дә булдыра алмый. Шуннан соң пәйгамбәребез дәшми кала. Күпмедер вакыттан соң пәйгамбәребезгә алып киләләр бер кәрҗин белән, кечкенә генә кәрҗин белән хөрмә, финик алып киләләр. Закат мында нәрсәме? Шуннан соң пәйгамбәребез шулай карый да, кая теге сорау бирүче безнең ди, кая ул ди. Шуннан соң кешеләр әйтәләр, сине ди, кая син ди. Әле бит вопрос не решен. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, бирегез аңа ди. Бу хөрмәне алсын да таратсын кешеләргә ди, факирләргә таратсын ди. Булды, менә, шуны таратсын ди. Шуннан соң теге кеше киләдәген хөрмәне кулына ала да, мин моны кемгә таратырга тиешсең ди? Миннән хәерчерәк кешеләргәме ди? Шуннан сахабалар әйтәләр, инде ди, менә шул синең каффаратың ди, гынахыңнан ди. Шуннан соң бу әйтә, сез беләсезме ди, бу шәһәрдә миннән хәерче кеше юк ди. Мин бирер идем ди, ләкин миннән хәерче кеше юк бу шәһәрдә ди. Монда иң хәерчесе мин ди. Шуннан да шулай була. Шуннан соң бу сүзләрне ишеткәч, пәйгамбәребез көлеп җибәрде ди. Ул көлгәндә без аның ди кырдагы тешләрен күрдек хәтта ди. Рәхәтләнеп көлде ди. Шуннан соң әйтте ди, үзенә биреп җибәрегез инде. Синеке бу дип әйтте ди. Булды, бу хөрмә синеке, бар кит дип әйтте ди. Менә шулай иттереп, карагыз, башта нәрсә иде? Нинди зур гынах. Шулай бит, нинди зур сынаулар белән җәзасы зур бит аның. Ләкин бысын булдыра алмый. Ул чыннан да булдыра алмады. Пәйгамбәребез белде аны, ул җавап бирмәс иде, ул Аллаһтан килгән җавап. Соңыннан әле гаиләсенә ашарга да алып кайтып китте. Шулай бит. Менә шуңа күрә бу пәйгамбәребез булды. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның йөзе сахабаларның хәтерендә менә шушы матур итеп елмаю белән кирип калды. Матур итеп елмаю белән кирип калды. Һәм гарәп телендә хадисләрдә гадәттә 3 сүз килә елмаю турында, көлү турында. Табассум, улыбка, елмаю дигән сүз. Дахик, көлү дигән сүз. Һәм әле аның тагын берсе бар, кахкаха. Бысы инде рус телендә хохот була, смех кына түгел, хохот. Татар телендә кычкырып көлү, шаркылдау дигән сүз. Хахылдау дип әйтәләр әле татар телендә. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез елмайды. Елмаю көлүнең башы дип әйтә галимнәр. Кай вакыт аның елмаюы көлүгә әйләнде, ни өчен? Чөнки кырдагы тешләренә кадәр күренә иде. Ягъни авызын ярып безнеңчә әйткәндә рәхәтләнеп көлде. Ләкин 3нче стадияга пәйгамбәребез кирмәде. Он никогда не хохотал. Кычкырып, ямсыз итеп, башка бөтен кеше ишетерлек итеп, ул дәрәҗәгә сөйкле пәйгамбәребез җитмәде һәм әлбәттә без дә елмаюда, көлүдә белергә тиешбез нәрсәне, шушы чикне һәм сөйкле пәйгамбәребез 5 насихат бирде Абу Хурайрага. Шуның иң соңгысы нәрсә диде? Ла такфиру дахик фа инна дахик тумитул қалб диде. Артык көлмә диде, артык күбәйтмә, көлке ихахай, михахай дип әйтәбез инде. Артык күп булмасын, чөнки ул йөрәкне үтерә диде. Йөрәкне үтерә диде. Шуңа күрә җәмәгать, мөселман күп елмайырга тиеш. Кирәк җирдә көлсен. Ләкин бүтән тормыш уен көлкегә әйләнә башласа, безнең җитдилек, серьезность бетәчәк. Шуңа күрә менә монда сөйкле пәйгамбәребез нәрсә диде? Шикне белегез диде. Ямсыз итеп, кай вакыт, каядыр паркта барганда, каядыр кафеда утырганда, синең күрше өстәлеңдә ха-ха-ха, әле аңа карасаң үзебезнекеләр.
Бүтін кафы нишләргә белмей, аларның акырып көлүенә ул дөрес түгел. Ул дөрес түгел. Мөселман әдәпне сакларга тиеш. Һәм Али ибн Абу Талиб бик хикмәтле сүз әйткән. Ашаганда ризыкка ничек туз кушсаң, тормышыңда сүз сөйләгәндә дә шулай көлүне куш дигән. Ягъни көлү ул бер дару кебек. Әгәр дә даруны артык эчсәң, ул зыянлы була. Шуның кебек тузсыз аш да тәмле түгел. Шулай бит, тузсыз ризык тәмлеме? Хәтта мәгънәсез кешене дә татарда ничек диләр? Тузсыз кеше бу диләр. Исегездә калдырыгыз. Мәгънәсез кешене татарда тузсыз кеше бу диләр. Чөнки ашның тузы булмаса, аның тәме калмый. Ләкин ашка тузны күбрәк тондырсаң, нәрсә? Шулай ук аның тәме китә. Менә шуңа күрә мөселман кешесе сөйкле пәйгамбәребезнең үрнәгендә ул елмая белергә тиеш. Ул кешеләрне үзенең матур итеп елмаюы белән аларга садака бирергә тиеш. Кирәк җирдә көлә, хәтта беләбез, сахабалар кай вакыт елмая көлеп, Гомар ибн Хаттабмы артка таба китә торган булган, утырган җирендә. Ләкин әдәп кысаларыннан алар чыкмаганнар. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ безгә дә хәерле әдәптә, әхлакта булырга һәм сөйкле пәйгамбәребезнең безне елмайып, кыямәт көнендә менә шушы хауз пәйгамбәребезнең күле янында аны күрергә, җәннәтләрдә аны күрергә Раббым безгә насыйп итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ana bil ayati вад дикрал хаким иннаху хувал ғафурур рахим.